Assalamu alaykum hurmatli tomoshachilarimiz, assalamu alaykum hurmatli din qadrdoshlarimiz. Assalamu alaykum hurmatli Radif Hazrat. Va alaykum assalam va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi shiorlashda biz sizning bilan yosh o'smirlik shiri turida so'zlashamiz. Ham shu yosh o'smir shirida kushish shiri bor. Kushish shirida bolaga nishik yaxshi bilan o'sharni anlatırga. Albatta, sizning so'rov bek aktual, chunki yosh o'smir vaqt bizning endi yoshlarning turmushi deb aytaylik yoki umuman kishining endi o'sish shirinda eng qatlovli shunday bir vaqt. Shu vaqtda albatta bolalar endi turli og'imlarga kirib ketirgan mumkinlar, turli destruktiv deb aytamizni hozir yangi tilda masalan fanniy tilda shunday o'zlarining endi masalan holatlarini ko'rsatirgan mumkinlar. Lekin bolaning haligi yoshina yetgancha аңа berilgan tarbiya ул шушы аның яшендә инде аңа тәэсир итә. Шуңа күрә иң беренче без балага бала вакытта тәрбия бирәбез. Кайчан ул безгә килеп сорау бирә, әти монсы ничек, әни монсы ничек, монсы ничек эшләй. Менә әгәр дә без аны шушы вакытта этәреп җибәрмәсәк, әгәр дә без аңа шушы вакытта инде җавабыбызны бирсәк, ул вакытта әлбәттә бала ул шушы яшькә җиткәч тә ул бездә үзенә киңәшче табачак. Әти үзенең малае белән паркта утырганда әтигә инде мәсәлән бабай булган ул яшьтә, ә малай үзе әти кеше. Алар скамьяда утыралар һәм әти кеше сорый малаеннан: "Улым бу нәрсә?" ди. Шып-шык ди тегесе. Тагын бер сорый: "Улым бу нәрсә?" Күпмедер вакыттан шып-шык ди. Өченчесен сораганда малай кызып китә инде. Әти: "Әйттем бит инде мин сиңа шып-шык дип әйтеп ди." Шуннан малайының кызган күреп, әтисе куен кисәсеннән бер блокнот чыгара. Һәм шул блокнотны ача да карый. Менә малай без урамга чыктык, улым белән аңа мәсәлән 5 яшь иде. Ул миннән сикерүче кош турында сорады. Мин аңа анда 15 20 мәртәбә аңа шушы сорауына җавап бирдем. Ул уйнап бара: "Әти бу нәрсә? Бу шыпшык. Әти бу нәрсә? Бу шыпшык. Әти бу нәрсә? Бу шыпшык." Ягъни мин аңа 15 мәртәбә җавап бирдем ди. Ә монда шушы малаена шушыны күрсәтә, шушы язуын. Һәм теге малай күзе яшьләнә. Ни өчен? Менә бер караганда әти кеше кичкенә чакта тәрбиягә игътибар биргән һәм үсә төшкәч инде аңлаган баласына аның сүзе үтми торган бер вакыт килеп җитәчәк. Шушы баласы инде ул яшькә җитәчәк һәм шушы яшьтә мин аңа ничек тәэсир итә алырым микән дигән сорауга үзенә шушындый бер мисал куйган мәсәлән. Ничек мин аңа күрсәтә алам? Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва када раббука алла та'буду илля ия ва бил валидайни ихсана" ди. Аллаһка иман китереп яшәгез һәм әти-әниләргә кадер, хөрмәт, ихтирамда булыгыз. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә ва дигән кисәкчә ул гарәп телендә, хәтта Аллаһ Тәгалә әти-әниләрне үзеннән соң икенче урынга куя, аларның урынын зурлый. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә сахабалардан сораганда, юк, аның янына килеп сорады бер сахаба: "Мин Аллаһка иман китердем, аңа ышанам. Аннан инде Пәйгамбәребезне хөрмәт итәм. Аннан минем хөрмәтем кемгә булырга тиеш?" дип сорагач, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әниең дип җавап бирә. Аннан кемгә дип сорау бирә? Әниең ди икенче мәртәбә. Аннан кемгә дигәч, өченче мәртәбәдә әниең ди. Шуннан дүртенчесендә генә әтиең ди. Ягъни бу нәрсәне аңлата? Иң беренче әлбәттә әни кеше димәк баланың тәрбиясендә зур роль уйный. Димәк без яшь үсмер вакытында аңа тәэсир итә алу өчен без нәрсәне эшләргә тиеш? Чөнки күп кенә әти-әниләр киләләр, менә инде бала яшь үсмер вакыты, аның ниндидер хулкы ошамый, аның ниндидер гадәте ошамый, аның ниндидер сүзләре ошамый әти-әни кешегә. Ә монда әлбәттә инде иң беренче сорау: бу кичкенә вакытта сез нәрсә эшләдегез? Ничек эшләдегез? Ничек булдыгыз ул балага карата? Нинди сүзләр әйттегез сез аңа? Ничек сез аңа тәрбия бирдегез? Шуңа күрә балаларга өйрәткәндә дә без аларга бит инде өйрәтәбез, менә бу яхшылык дип. Ләкин бит бар начар кешеләр, начар гамәлләр бар. Мәсәлән, үзебезнең күп арада никадәр яхшыртырга тырышса да җитәкчелек барбер нәрсәдер ваталар, нәрсәдер җимерәләр, шулай бит. Барбер начар егетләр бар, начар кызлар бар. Мин әйтмим, мин начар егетләр, начар кызлар дип. Бәлки аларга шулай өйрәтелгәндер, бәлки аларга шушылай әйбәт, шушылай яхшы гадәти бу дип өйрәткәннәрдер. Бәлки гомумән әти-әнисе игътибар итмәгәндер. Ләкин без үзебезнең бала белән барганда без күрәбез, стенага язып куйганнар, мәсәлән, здесь был Вася дип шулай язырга ярамый инде анда әйттереп. Кемдер нәрсәдер ватып киткән, җимереп киткән. Без аны күрсәтергә тиеш. Балам, менә күрдең, яки ул үзе сорый: "Ә нишләп бу булай? Ә нишләп бу булай?"
һәм без әйтергә тиеш, менә бу начар, чыннан да. Күрдеңме? Ягъни менә бу әшәккә, менә бу ярамый, менә болай ярамый, менә болай эшләгәч, без аның үзенә сорау бирәбез, балам, менә болай эшләгәч, әйбәтме соң? Бу үзе уйлап, ана җавап бирергә тиеш. Кара, чыннан да болай бит, әгәр дә ул ватылмаган булса бит матуррак, шулай бит. Әгәр дә ул мәсәлән язылмаган булса, монда ниндидер сүзләр шулай бит, андый булганда ул бит матуррак булыр. Ягъни баланың кичкенә чактан ук начарлыкка карата үзенең эчтә инде ниндидер аңлау булырга тиеш. Бу нәрсә? Бу начар, болай ярамый.